Минем өчен 100 елдан соң татарлар иң мөһиме татар телен онытмаска тиеш. Һәм татар телендә сөйләшергә, аралашырга, балаларын өйрәтергә, балалар белән аралашырга тиешләр. Бүгенге форумнан башлап, иң мөһиме без татар телендә спектакльләр карарга тиеш, татар телендә аралашырга әниләр, әтиләр белән сөйләшергә, балалар белән сөйләшергә, аннары тагын әбиләр, бабайларны онытмаска иң мөһиме. Һәм татар әдәбиятын укырга, иң мөһиме татар җырларны тыңларга, йырларга, татар биюләрен биергә. Иң мөһиме безнең культураны онытмаска. Сабантуйларны йөрергә, бөтен татар җыеннарга йөрергә һәм балаларны да анда йөртергә. Авыр әйтергә, әмма мин оптимист теләрдән булырга ул мәсьәлә турында. Димәк, ул баглайында әле ничек бу балаларны үстерәләр дә, үзара зурлар, татарча сөйләсә, ничек динне саклыйлар. Ул әлеге вакыттан инде тора. Әле игътибар бирмәсә татарлыкка, татар теленә, дингә, аны да татарлар бик булмаста 100 елдан. Татарлыкка игътибар бирсәләр, динне сакласалар, культураны сакласалар, аны татарлар саны күбәя генә әйтер идем. Өчәй бер нәрсә әйтерем, иде татарча сөйләшергә, бер үзара татарларга бәйләнтерә торырга, һәм татарча сөйләргә, һәм дә өченчегә әйтер идем, бездә фильм мәктәбенә кергәндә 7 яшьтә Бездә үз укыту бар, татар тел һәм дин тел. Яшь дини укыту инде, имам укыта. Димәк, атнага бер йөриләр дини укырга һәм татар теленә. Димәк, шул өчәй бердән инде ул байтак еракка кайта. Татарлар космополит булыр, бик күп тел өйрәнерләр. Үзенә зур шәһәр илемне күтәрерләр. Azatlık bulur diye uylarım. Azatlık tilim Tatarlarga 100 yıldan sonra. Güçlü bir devlet buluğunu. Ailelerinin Tatar tilinde balalarını öğretiyor. İde söyleşirge gerek, Tatar tilini unutmazka gerek. Iraklarda bulsak da birge üst tilimizni saklarga gerek. Anın yollarını tabarga gerek. Ol azatlık kına tilini saklamıyor, yoğalmazka. Gabdullah Tukay'ın aytkanı bilen tuğan tili matur til. Dünyada küp нәрсә күрдем син туган тел аркылы. 100 yıldanlık. No, til boyunca belki avırrak bulur bizge til boyunca indi. Ama baribir менә ул татар дигәнне тиле может быть бик көчле булмаса да, именно татар каны дигән әйбер ул барибер дә миңа калса инде аны бик зурлап сөйләячәкләр. Ул вакытта да татарлар алар үзләренең ниндидер йолаларын, ниндидер исемнәр, ниндидер традицияларны калдырырлар. Менә тел буенча бәлки азайыр сөйләшү. Бик көчлеләрдән дип уйлыйм мин менә Сабантуйлар. Беренчедән инде ул Сабантуй сәхнәдә татар җырлары, биюләре булса инде ул уже яхшы. Миңа калса тагын көчле мероприятие ул никах. Чөнки анда барыбер мулла татарча сөйләшергә тырыша, сөйләргә, аңлатырга, нинди традициялар, ниләрне ул сөйләргә тырыша, татарлыкны саклауда. Өченчесе инде бәлки менә шушындый форумнар, татар яшьләр көннәре бар бит әле тагын. Белмим, чөнки менә регионнарда безнең тел проблемасы бар бит инде. Без аның белән яшәшабыз, татар телен онытыла бара. Шуңа күрә татар теле яшәсен өчен мөхит булырга тиеш. Менә минем уйлавымча, чөнки менә минем үрнәгемдә инде, чөнки минем әтәниләрем татарча белмиделәр. Мин 5нче сыйныфта татар гимназиясенә укырга кирдем. Һәм шунда бөтен фәннәр татар телендә иде. Һәм шунда татар телен өйрәндем. Һәм мине татар мөхите тәрбияләде татар телен миндә. Шулай ук хәзер әтием дә, әнием дә татарча сөйләшә башладылар. Бик саф, матур әдәби татар телендә сөйләшәләр. Һәм мин үз үрнәгемне үземнең укучыларыма бирәм. Шуңа күрә 2004 елдан бирле анда эшлим, яшим. Һәм үземне татарларга бүләк итәм дип ышанам. Шуның кадәр тел кулланмышы булырмы 100 елдан соң? Әгәр дә без тырышсак, була дип уйлыйм. Безне кысрыклаган чакта без гел күтәреләбез. Шуңа күрә шулай дип уйлыйм. Минем уйлавымча шулай. Төрле балалар өчен үзәкләр ачу, бәлкидер коммерциядә. Һәм әгәр дә безнең балалар өчен, урта яшьләр өчен һәм олы яшьтәге яшьләр һәм олы яшьтәге кешеләр өчен мөхит булса, ул яшәячәк һәм сакланачак.
Минемчә, Гыяз Исхаки язган романында ул хата эшләде. 200 елдан соң инкыйраз ул дип шулай дип язды. Минемчә, татарлар алар барысы да торырлар дип уйлыйм. Һәм үз телне, мәдәниятне саклаячаклар. Интернетта мәгълүмат күбрәк булса иде, куллана торган мәгълүмат һәм әлбәттә безнең милли университет булса иде, менә бигрәк тә әйбәт булыр иде. Һәм безнең тел, минемчә, ул кириллицадан латинцага күчерергә кирәк. Ул бит бөтен милләтләргә ачык итәр безнең телебезне. Алар 100 елдан соң да шулык салаватны тыңларлар инде. Белмим, бәлки, мин уйлыйм, шәй эшләрне киметеп, бәлки зуррак, матуррак, көчлерәк проектлар эшли башларлар. Монда Казанга кайткач, хәтта речной портка хәтләндә бөтен күрсәткечләр татар телендә булыр дип хыялланам. Кассадагы апалар да татарча сөйләшерләр дип уйлыйм. Миңа калса, безнең милләт бары тик үсәргә генә лаеклы, чөнки безнең халык көчле һәм аның безнең эшке тирәндәге резервлар әле бар. Алар ниндидер стимул көтәләр димсең инде. Без әле ачылып бетмәгән перспективалар безнең әле бай. Безнең халык бит инде ул теге өстән кушкан ярата. Шуңа күрә өстән теге татар телен укытырга кирәктер дип уйлыйм. Дәүләт оешмаларында татар телендә, рус телендә белергә тиешле кешеләр эшләргә тиеш дип уйлыйм. Шулай булса, менә бу 100 елдан соң саклану, 100% инде теленең үсәчәге дә 100%. Булай һәрбер кешенең күңеленә үтеп кирлек итеп, гаиләдә дә, дуслар белән дә, балалар бакчасында балаларын үзара аралашуда татарча булырга тиеш, минемчә, тиеш кирәк дип әйтүчеләр әзрәк булсын иде инде ул. Үзләре эш эшли торган кешеләр күбрәк булсын иде. Шупрасы утыртып кайтарып җибәреп, алар урыннарда үзләре татар теле курслары, балалар бакчалары оештырсыннар, үзара татарча сөйләшүне модага кертсеннәр. Менә шунда инде кабыначак менә бу татар рухы.